Район басу кырларында терлек азыгы әзерләү тулы көченә бара, барысы 3 отряд уешып, 5 комбайн җәлеп ителгән. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, бүгенге көндә 1500 гектардан артык күп еллык үлән чабылган, 3400 тонна сенаж, 205 тонна печән әзерләнгән. Восток агрофирмасы механизаторы Александр Уразайкин 6 елын шушы өлкәдә хезмәт куя. Туганнан бирле техникалар белән инде кызыксынып, шул ниләр белән 6-7 ел шу корманы бүндә генә эшлим. Төрле чәчүләр, корм әзерләүләр, бөтенесе бергә эшләп ятабыз. Көннәрнең аяз һәм коры булуы эшне тоткарлыксыз алып барырга мөмкинлек бирә. Урылган яшел массаны ташуда КАМАЗ машиналары бер-берсен алыштырып тора. Машина йөртүчеләр дә үз эшен яратып башкара. Араларында күп еллар эшләүче тәҗрибәле шоферлары да бар. Менә быел кормозаготовкаларда эшлибез. Аннан соң инде уборочныйга керәбез. Кыш көне фирмаларда эшлибез. Безнең эш сезоны шулай инде. Авыл хезмәтчәннәрен көнгә 2 тапкыр кайнар ризык белән тәэмин итеп торалар. Көннәр матур торганда, тамак тук булганда эшләргә була ди егетләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.